Һәр кешегә туган ягы табигатьтең иң хозур, иң сагу мөйше кебек. Бында таудар да бигрәк, урмандар да калынрак, яландар да иркенрәк, һудар да тәмлерәк. Киндек каның тамган ер мәңге үҙенә тартып, моңһуландырып торган изге төяк. Минең өсөн дә Дәүләкән районы Мәкәш авылы ана шундай урын. Бүген тормыш программаһы республикабызга билдәле шагыйрь, танылган табиптар, музыканттар, спортчылар, галимдәр, полковниктар, эшкуарлар тәрбияләгән Айык авыл 2022 республика конкурсының район кимәлендәге иңүсеһе Дәүләкән районы Мәкәш авылында. Мәкәш авылы сельсоветына 4 авыл карай. Безнең Мәкәш авылы тирә-як авылдар арасында иң борынгылардан, иң дурдан ханала бит инде. Аллаһумма тaqabbal minna hadhihi as-sana. Бүгенге көндә 11 түңәрәк эшләп килә. Спорт зонабызда бар. Легендаларга бай Аслыкүлдән 2 тау ашагына яткан Мәкәш авылын бер яктан урмандар каплаһа, икенче яклап иркен яландар уратып алган. Республикага гына түгел, хатта Рәсәйгә билдәле данлыклы бер кадан һадлыгы. Ундагы һирәк коштары, үсемлектәре, гәнлектәре менән хаклы горурлана авыл халкы. Мәкәш тауына күтәрелһәң, күрше Әлшәй районы ерендә ултырган Балкан тау, Санай сары, Шайтан сары тауҙары күренеп тора. Ауылдың һәр мейеше оло тарих хаҡлай. Мәкәш ауылы сельсоветына 4 авыл карай. Мәкәш авылы, Ахун авылы, Гәршәк авылы, Красный Поляна авылы керә. Бөтәһе 652 кеше яшәй. Безнең Мәкәш авылы тирә-як авылдар арасында иң борынгылардан, иң дурдан ханала бит инде. Бер вариант буенча Мәкәш авылына нигеҙҙә Мәкәш айыт ҡылып һалған дип барабыҙ. Икенсе варианттар буенча Архангел районы Ҡыҫында авылынан килеп ултырғандар дигән вариант та бар инде. Ололар әйтеүенә бәлки турала киләлер. Ғафури яғында Мәғаш дигән тау бар. Ана Мәғаш дип һағынып, алар Мәкәш дигәнгә әйләнгән дип тә һөйләй ололар. Авыл халкы бүгендә малсылык, баҡсасылык, умартасылык менән шөғөлләнә. Буш яткан ялан юҡ. Һәр баҫыу тырматылған, сәселгән. Ерҙе яратҡан, ҡәҙерләгән кешеләр йәшәгәс, уларҙы ил ололай. Республиканың ҡайһы төбәгендә бер ауылдан Салауат Юлаев ордены кавалеры булған 2 баҫыу батырын осратырға була. Безнең авыл халкының мин иң тәүҙә әйтернең берҙәмлеген, ҡунаҡсыллығын, кешегә ихтибарлы, ихтирамлы, безнең инде һәр кемне хөрмәтләп ҡарау яғы оҡшай. Шунан үҙебеҙҙең ауылда миңә иң ныҡ оҡшағаны, иң кәрәк моментта, иң ҡыйын ваҡытта беҙ бер кешене лә ситкә ташламайбыҙ. Мәкәш ауыл халҡы төрлө район, республика конкурсларында әүҙем ҡатнаша. Кәсептәрҙе тергеҙә башлау менән беҙгә бигерәк тә күңелле хәл инде. Бер мәлдә бит инде бөтөнөһөн дә отоп ҡына ала торғайныҡ. Хәҙер ҡайҙа барһаң да, һәр береһен ҡулы менән эшләргә тырыша халыҡ. Балаһыҙ һыуға да тергеҙелеп килә бит инде йәштәр балаһыҙ һыуға. Шунан ҡорама, ҡорау, тотош өйөндә бөтөн караваттарына эшләгән кешеләр бар бит инде. Мәкәш ауылы элегелектән саңғы ярышы буйынса беренсе урындарҙы алып районда йөрөнө. Шунлыҡтан ҡыш көнө саңғы ярышларында ҡатнашабыҙ. Мәкәш ауылы тырыш, ишле ғаиләләр менән данлы. Ошо ауылда тыуып үҫеп, илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә лайыҡлы хеҙмәт иткән Муфтаховтар, Зариповтар, Хәмидуллиндар, Әхмәт Рәхимовтар, Кәбировтар, Ғайзуллиндар, Ҡолоевтар, Абзаловтар, Сәлиховтар ғаиләһе төбәк ғорурлығы. Ауыл кешеләре данлы ғаилә йолаларына тоғро ҡала. Бөгөн беҙ 4 бала тәрбиәләгән Мәжитовтар тупһаһы шатлайбыҙ. Наша итеп ҡарап тор, наша итеп ҡара. Тара наша итеп. Авылда яшәр өсөн бөтә шарттар бар. Мал үҫтерергә була, теплица менән заниматься иткән кешегә була, төрлө
Нейлер ерменен булашкан кишиге ерешләргә була. Менә мин берничә ел читтә эшләп кайттым, шуның үзебезнең авылны сагынып кайттым. Монда эшкә урнаштым, монда авылга 10 елдан артык водитель булып эшләдем. Анан сак водительне ташлагач, менә әле үзебезнең мәдәният йортына эшкә кереп, эшкә урнашып, монда эшләп йөрим. Балаларны эшкә тәртипле булсын дип ата безгә терәк булсын дип үзебез тырышкан булабыз инде. Минең өчен тормыш ямет, тыныч тормыш һәм гаилә бәхетен балалар исән булсын. Кешеләр дә коштар күк пар канатлы булганда гына талпынып уса. Тугры булырга хүз бирешеп, пар балдактар белән алмашкан Лилия менән Илфат Мәҗитовтар бәхеттәрен ситтән эзләмәй. Авылда төпләнеп тормыш кора. Мәкәш авылы безнең мотор иде урнашкан, булай мотор инде. Эшләр бар, бөтә яшәргә шартлар бар. Минең нәнәем, апаем кул эшләренә бик оста. Алардан менә күреп, шу бәләкәй сактан ук мин кул эше белән булашам. Башта бәйләм менән иттем, шуннан бәйләмде әле дә ташламам. Ну, корама охшап китте дә, корама менән юрганнар шу эшләргә булдым инде. Башта башлап карадым да охшаны. Шуңа охшагас дәвам итәргә булдым. Шу клубларда менә төрле мероприятиялар була, анда да шу керәбез, өйрәнәбез. Кешене эш яшәтә, хыял канатландыра. Тырышып дөнья көткән, үз кулдары белән матурлык тудырган, кайнар йөрәге белән тормышка ян өргән гаиләләр авылдан гына түгел, республикабыз бидәге коты ул. Безнең авылның мотор урындары бик күп. Шуларның береһе Шака шишмәһе. Ул элегелектән авылга төшкән килендәргә юл күрсәткән. Менә безнең артта Шихан таулары бар. Мәкәш таулары дип йөртәбез аларны. Унда парапланистлар киләләр. Ярыштар узгаралар. Егеттер бына агас эшенә ихласлап тотынды бит инде. Үзебезнең мебелсебез бар, үзебезнең кымыз эшләп, кадылык эшләп, халыкка yetkереп торган егеттеребез бар. Бурын-бурындан бездә игенчелек, малчылык үстерелгән бит инде эшләп килгән. Бүген дә шул дәвам итә. Ике крестьян фермерский хозяйство эшләп килә. Берсе агротехнология, икенчесе түләне. Икесе дә үзебезнең авылдан сыккан егетләр. Үз мәнфәгатен генә кайгыртмаган, эш урындары булдырган, атай салын онытмаган уламандары менән көчле Мәкәш халкы. Яландарды эшкәртеп, мул уңыш алган Рәфил Муфтахов. Башкорт тукымлы аттар үрсетеп, авылды кымызлы, кадылы иткән Рауил Салихов. Авылда көнбагыш мае хыктыру сыха аскан Ринат Абзалов, авылдаштарының таянысы, ярдамсыһы, багусыһы. Безнең Рауил Салихов инде менә кымыз аталып, кымыз белә булаша. Үзебезнең авылда Веспич районында, Дәүләкән районына тоже сыгыра. Шуннан соң Рәфил Муфтахов бүтән пока авылның нейне басуларына авыл сәсе. Шуннан соң яңа гына килде Кулыев. Анда 3-4 малай, аның хозяйствосында Рәфилдәге где-то 8-9 малай эшләй. Ну, молодцы эшләйләр. Авылга булай ярдәм күрсәтеп торалар. 95 елда масловойка утырттым, ер алдым, техника алып, 15 елга хәтлек шунда тырышып тормасып эшләнек инде без. Фәнис Латыповтың йортын авылдаштары Мәкәштең Эрмитажы дип йөртә. Был һүзләрдә хаклык бар. Өй җиһазларын һатып алырга әллә кайда йөргә кирәкмәй. Иң матуры һәм сифатлыһы ошо остаханада эшләнә. Без 5 бала тудык. 5 бала арасында мин бердән ошо остага өйрәндем. Мастерская алдым башта. Инструментлар алдым. Өйләп инде теге сарада шапмый. Ну ошо эстәле обычно утыргыз башта эшләдем. Сан крупныйрак кетте бит. Уголоклар, неләр, эстәлләр. 3 метрлы эстәлләр, артлы утыргызлар эшләтергә. Бирәк мәшгульатларга, ну,
Bir işləгән әйберне өстәлне менә бер форма эшләмәйем. Охота икенче таралак эшләргә инде. Моторлар эшләргә тырышам инде, что менә не повторяемся, магазинда булмаган күп әйберләр тегене. Булай индивидуальный теге. Җиһаз эшләүче останың бидәктәре лә, эштәре лә кабатламай. Үтмәй яткан товар юк. Хатып алучыларны җитештергән җиһаздың сифаты зауыклы булуы тора. Авылда бөтә шартларда тудырылган. Безнең сельсоветта 4 авылда да үдәк ху үткән. Беренчеләрдән булып Дәүләкән районында газ кирде. Иң тәүдә мен кайда барһам да, кайда гына булсак та, мен Заһир агай Хәмидуллинды әйтәм инде. Үкенеп тә куябыз, ул булһа, мен Заһир агай булһа, авылдан кешеләр ситкә китмәс ине, без һаман колхоз булып яшәп ятырлык дип тә әйтәбез инде. Рәмилә Габдулхак кызы Рашитова Исмагилованы әйтернем, ул атказанган врачы бит инде Башкортстан Республикаһының. Ошо семьянан ярты буат безнең авыл халкының һаулыгын һаклай. Наилә Габдулхак кызы Рашитова Кулуева менә уларны мен Тәминдар агай бүгенге көндә лә Наилә Пайгарчак авылына йөреп эшләй һәм аның личный шоферы булып Тәминдар агай йөри инде. Кемгә генә тиз ярдәм машинаһы килһенме, улар икеһе бергә. Лариса Абдуллина Шәмәкәш кызы, шулай Алисия Ахмадрахимова шагыйрәләр бит инде. Үземнең классташымды Башкортстан Республикаһының атказанган врачы Заһир Зариповты әйтеп китәм килә. Һәр бер кеше тураһында оҙаҡ итеп һөйләргә булырны. Рәхмәт, һәр кем үҙ урынында данлыҡлы, һәр кем үҙ урынында кәрәкле. Ниндәй генә заманалар булмаһын, Мәкәштә ауылдаштарҙың ялын йөкмәткеле һәм фәһемле итеп ойоштороуға күп көс һалына. Мәҙәни тормош ауыл менән генә сикләнмәй. Өфөгә театрға, концерттарға барыуҙар, хатта Мәскәү, Санкт-Петербург ҡалаларына сәйәхәт ҡылыу үҙе бер матур, яҡты хәтирә. Ә бөгөн иһә ауыл мәҙәниәт усағы бер аҙ моңһоу, сараларҙа етте. Ауыл инәйҙәре махсус хәрби операцияға киткән егеттәргә ойоҡ баштар бәйләй. Сәхнәләрҙә йышыраҡ, патриотик рухтағы йырҙар яңғырай. Минең ҡартайым Шакиров Рауль Ғатаулла улы Украина фронтында хеҙмәт итә. Ул һуғышҡа, Бөйөк Ватан һуғышына 1943 йылда алына. Һуғышҡа киткәндә уға бары 17 йәш булған була. Һуғышты ул сержант дәрәжәһендә танк взводы белән идара итеп, яраланып, госпиталгә барып эләгә. Һуғыштан ул 1944 йылдың сентябрендә ауылға ҡайтып төшә. Һәм инде ошо үҙенең туған ауылында, Беларамда эшләп, хаҡлы ялға сығып, бик оҙаҡ йылдар йәшәп, 93 йәшендә иң олы ветеран булып, фани донъяларға китеп барды. Минең атайым Кәбиров, Искәндәр Кәбир улы, 41 йылның көҙөндә һуғышҡа дип алып китәләр дә, һуғышҡа ул эләкмәй, ана нигә оборона промышленностена Уралмаш заводқа, танкылар эшләтергән заводқа тимер ситеп алалар. Ул һуғыш беткәнсе, ал-ял белмәйенсә, шунда тылда безнең үҙебезнең нигә ғәскәрләргә танктар етештерәләр бит менә. Безнең знаменитый Т-34 танкларын етештерәләр. Шунда 47 йылға хәҙер эшләп, ауылға ҡайтып, ауылда да тимерсе булып, безнең ауыл ираттарын тимерселеккә өйрәтә. Менә бөтәһе дә Искәндәр агай өйрәтте дип һөйләйләр. 2004 йылда ошо яңа клуб асылды битинде безнең. Шуннан инде 2018 йылда без яңа статус алдык. Күп функциялы авыл клубы дигән статус алдык. Шуннан һуң инде безнең эшебез лагерләбрәк китте, безнең төрле
Түңәрәктәребез эшләй, бүгенге көндә 11 түңәрәк эшләп килә. Спорт зонабыз да бар, балалар өчен бүлмәләребез дә бар. Менә инде адакы елда бит инде безнең ошо Украина хәрәкәте башланган. Тормышыбыз атрак үзгәреп китте. Без патриотик ыңгай менән киттек бит инде. Хәзер авылыбыздан 6 егетебез бүгенге көндә Украина yerində хезмәт итә. Без уларга ярдәм итәргә тырышабыз инде. Тәүмәштә оекбаштар бәйләп, оекбаштар озаттык. Шуннан инде маскировочный сеткалар эшләп озаттык. Әле бына яңа гына безнең дәүләкәндә волонтерларыбыз бар. 6 егетебезгә лә бик матур поселка, авыл халкы ярдәмендә бик матур поселкалар озаттык инде. Улар алдылар поселкаларда, рәхмәт хаттары ла ебәрделәр. Мәкәш авылында укучылар белем һәм һиллек дөньяһында кайнап яшәһен өчен бөтә нимә хәстәрләнгән. Якты сыйныфтар, үзенчәлекле музей, үз эшен яраткан, алдынгы алымдар кулланган укытучылар коллективы. Безнең мәктәп Дәүләкән районында иң матур мәктәпләрнең береһе. 2012 елда тулыһынча реконструкция үтте мәктәп. Заманса яһазландырылган кабинеттар, унда безнең ноутбук, интерактив такталар, экран, проекторлар һәм әлбиттә укытучыларның тырышлыгы, булар бөтәһе безнең балаларның белем бирүенә зур йогынты яһый. Мәкәш авылынан сыккан егеттәр һәм кызларның республика милли сәнгать өлкәһендә күпләп эшләве осраклы түгел. Төбәктә һәр бала бәләкәйдән карай серләренә төшенеп, Башкортстандың зур сәхнәләрендә сыгыш яһап үтә. Был йәһәттән озак еллар музыка серләренә өйрәтүче остаз Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре Рият Тимировтың осталыгы һәм тырышлыгы зур. Безнең мәктәптә илһөярлек һәм туган якка һөю тәрбияләү буенча бик күп эшләр башкарыла. Иң беренчесен әйтеп китәйек, ул музей. Безнең мәктәптә 2 музей бар. Беренчеһе этнографик музей булһа, онда безнең башкорт халкының борынгы кумарткалары, көнкүреш әйберләре йыелган. Икенче музей Дон музее. Онда безнең башкорт халкының һәм үзебезнең авылдан хугышка киткән ягерләр турында бөтен материалда тупланган. Фельдшер-акушерлык пункты авылдың күл төбәп торган урыны. Уны итәкләгән ак халатлы ханым авыл тарихын өйрәнүче, хөрмәтле агыйнәй Клара Хамидуллинаның килене. Безнең фельдшер-акушерлык пункты авыл халкы өчен бик мөһим роль уйный. Больницада ошында, поликлиникада ошында, лабораторияда ошында без 467 халыкты, кешене хезмәтләндерә безнең медпункт. Безнең медпунктта 2 яшь бала бар, 1 яшькә тиклем, 36 бала. Профилактик эш алып барабыз. Прививкалар эшләйбез. Әле менә хәзер талпан котырды бит инде. Талпан энцефалитыннан прививкалар эшләй башланык. Халык бик канәгать. Медикаментлар бар. Бүтә вакциналар бар. Тормыш булгас, төрле хәлләр була. Шул сак фельдшерга тормыш иптәше Олег ярдәмгә килә. Әфган хугышы яугире тормыш иптәше белән бергә авыруларга вакытында тиз ярдәм күрсәтүнең ни тиклем мөһим булуын яхшы аңлай. Авыл yerендә фельдшер булып эшләү бик еңелдән түгел, әлбиттә. Яваплы эш алда юк, ялда юк, көндә юк, төндә юк, табында утыраһыңмы, туган көндәме, килеп алһалар, сакырһалар, минең тормыш иптәшем һәр вакыт әзер тора. Үзе машина белән алып барып, вызовтарда обслуживать итеп, ашыгыс ярдәм машинаһы сакыртып, больнойларны, пациентларны больницага озатабыз. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Революцияга тиклем
Мәкәш авылында 3 мәсет булган тидер. Дини байрамдарда тирә-яктан муллалар йыелып, адан әйткән, мәҗлесләр үткәргән. Хугыш башлануга бер генә мәсет калган. 1950 елдар адагында манараһы аударылып, ул да клуб итеп басылган. Жданов исемендәге колхоздың данлыклы рәисе Минзахир Хамидуллин һәм авыл халкы тырышлыгы менән 1997 елдың октябрендә яңа мәсет ишеген аса. Шул көндән башлап олылар, балалар иман йортына агыла. Авыл өстендә янә адан тавышы яңгырай. Безнең мәсетебез авыл тормышында бик зур роль уйнай. Без унда һәр вакыт йомга көндәре үткәрәбез. Яңгыракны Рамадан ае үтте. Тәравихка кичкенә бик яратып һәм тилләп йөренек. Мәсеттең бөтә эшләрендә мәхәллә алып бара, ул 11 кешедән тора. Бөтәһелә дин тоткан, намаз укыган кешеләр. Алланың берлегенә, мәңгелегенә һәм уның бердән бер илаһи көс икәненә ышанган кешеләр эшләйдер мәхәлләбездә. Шулай ук тәҗвид буенча Коранды укырга ихлас күңелдән тырышабыз. Шулай ук бездә олылар гына түгел, мәсеткә балалар да йөриләр. Мәкәштәр туган төяген тырыш кулдары, кайнар йөрәге бердәмлеге белән төзекләндерә. 2016 елдан башлап урындагы башлангычларны хуплау программасында катнаша. Һөдемтәләр дә горурланып телгә алырлык. Авылдың кап уртаһындагы Бөек Ватан һугышы ветерандарына багышланган обелиск яңартылды. Искергән һу турбалары алмаштырылды. Юл тадарты өчен Беларусь тракторы һатып алынды. Яшьләр өчен безнең авылда бөтә шартларда булдырылган республика ярдәм итеп тора, төрле грантлар бирә. Мин теләр ошо авылга яшьләр күбрәк кайтсалар, безнең авыл тагы да матур яшәр иде. Минең өчен тормыш асылы иң тәүдә тыныслык. Барыбыз өчендә шулай инде. Тыныслык булһын, һәркем исән-һау булһын, гаиләләрдә тыныслык булһын, күңел тыныслыгы, тән тазалыгы һәм халыктар дуслыгы.